Кулда тальян гармун, күңел тулы җырымың, безнең яшьлек сөеп җырында. Уйнап торса тальян, бик күңелле дөньям, татарның тальян гармунында. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Мин сезне башкалабыз Казанның иң матур урыннарының берсе Камал театры янындагы мәйданнан сәламлим. Бүген Казаныбызда шәһәр көне, республикабыз көне. Һәм һәр елдагыча, инде гадәткә кергәнчә, Камал театры мәйданында Уйнагыз гармуннар фестивале. Мин бүген сезне шушы бәйрәмнең иң матур мизгелләре белән таныштырырмын, гармунчыларыбыз белән очраштырырмын. Бәйрәмнәребез күңелле узсын. Хәерле көн, хөрмәтле казанлылар, хөрмәтле Татарстанда яшәүчеләр. Бүген безнең республиканы күпләп килгән милләттәшләр, сезнең һәрберегез белән бөек татар Тукай телендә исәнләшәм. Исәнмесез! Менә субханалла, насыйп иткәчтен җәйләр тәмамланып китә. Без быел барыбыз да күпләп үзебезнең көтеп алган, татар халкының яраткан иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе Сабан туйларны бөтен өлкәләрдә, районнарда, авылларда, илләрдә гөрләп үткәрдек. Менә инде хәзер уңышларны да җыеп бетерәбез. Без һәрвакытта да үзебезгә ризык әзерли белдек, без һәрвакытта да үзебезгә йортлар төзи белдек, без һәрвакытта да җыелышып, бер-беребезгә рәхмәт әйтә белдек. Бүгенге көндә Республика көне, Казан шәһәре көнендә без һәрвакытта да үзебезнең елдагыча өлкәләрдән үзебезнең оешмаларны, коллективларны җыеп, зур фестивальдә катнашабыз. Менә бүген дә 30лап өлкәдән 700 ләп безнең милләттәшләребез монда килеп, үзебезнең үткәрә торган республиканда катнашабыз, күрсәтәбез, сәлам җиткерәбез һәм бергәләп биибез, җырлыйбыз, шатланабыз. Сезгә менә шулай татар җанлы булып, мәркәзебез Казанны, Татарстаныбызны туган җир күргән өчен, безнең бәйрәмгә, үзебезнең бәйрәмгә килүебезгә дә зур-зур рәхмәтемне җиткерәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Шул ук вакытта җәмәгать әйтәсем килә, татар халкы һәрвакытта да җырлы, моңлы булды. Безнең илһамларыбыз, безнең әлфияләребез, бүгенге көндәге булган яшьләребез һәрвакытта да үзебезчә, милләтчә җырлый беләләр. Кәефне күтәрәләр авыр вакытта да һәм бәйрәм вакытында да. Шуңа күрә шушындый бәхетле халык булып калыйк, бердәм булып калыйк һәм безнең Татарстаныбыз һәм мәркәзебез һәрвакытта да безне колачларын җәеп каршы алсын, кайтып киткәндә дә кайчан кире кайтасыз дип үтенеп сорап калсын. Һәрберебезгә дә сәламәтлек, исәнлек, бәхет телим, чөнки татар халкы һәрвакытта да бердәм һәм бәхетле халык булды. Җәмәгать, без һәрвакытта да әйтәбез инде, ихлас күңелдән үзебезнең республиканы зурлыйбыз. Бүгенге көннәрдә бөтен булган өлкәләрдән, бөтен булган илләрдән безгә тәбрикләүләр килә. Үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич урынына, беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович янына һәм конгресска һәр районга килә. Шуңа күрә шушы котлаулар өчен зур рәхмәтне әйтәбез. Шул вакытта карагыз әле, җәмәгать, күпме татар халкы милләттәшләр монда җыелган. Мондый мөмкинлекне әйдәгез әле югалтмыйк. Бергәләшеп, мин әйткәннән соң, һәрберебез дә үзебезнең республиканы үз тавышларыбыз белән котлыйк әле. Шулай эшлибезме? Әйдәгез ул чагында, мин әйткәчтән әйтәбез, Татарстаным, туган көнең белән. Әзерме? 1, 2, 3. Афәрин, бу репетиция булды. Бик матур. Бик матур. Әйдәгез хәзер тагын да ныграк. Әзерме? 1, 2, 3. Без Кукмара районының Күкшел авылыннан Агымсу гармунчылар ансамбле булабыз. Безнең оешканга хәзер 10 елга якын инде, 10 елдан артык дисәк тә була. Менә үзебезнең яхшырак уйнатучы гармунчыларыбызны сайлап, ансамбль оештырдык, уйныйбыз да, җырлыйбыз да. Аңар Агымсу дип исем куштык. Менә хәзер төрле җирләргә барабыз, төрле өлкәләргә барабыз, Киров өлкәләренә. Татарстан бәйрәменә менәбез. Һәр елны диярлек. Кайда чакыралар, шунда барабыз. Киемнәрегез дә бик матур, тальяннарыгыз да бик матур. Каян алдыгыз боларны? Гармуннарны үзебез табабыз инде. Бүләк итеп тә бирделәр гармуннарны. Киемнәребезне район мәдәният тектерделәр. Рәхмәт аларга. Менә быел гына тектереп бирделәр. Беренче мәртәбә киеп менәбез монда Казанга. Әйтегез әле, менә хәзер бит инде авылларда яшьләр гармун уйнамый дип әйтәләр. Сездә инде яшьләр түгел, ә сезнең дәвамчыларыгыз яшь гармунчылар бармы соң? Дөрес әйтәсез, яшьләрнең бик гармун уйнасы килми хәзер. Менә шул булган уенчылар белән оештырырга тырыштык, яшьләрне дә тартырга тырышабыз. Киләчәктә укучылар бар, Казанда укыйлар, әле укуларын дәвам итәрләр. Шушы ансамбльләргә кушылып китәрбез дип уйлыйбыз. Монда инде основной без пенсионерлар, бер җегетебез генә, мужигыбыз гына менеп бит алмады, эштә калды. Яшерәк инде ул. Без монда бар да пенсионерлар хәзер. Быел клубларыбызга капитальный ремонт булды, әле ачылмады, озакламый ачылыр дип беләбез. Тагы да матуррак, оешып дигәндәй, гармун тавышларын бетерәсе килмидер, бергә-бергә эшләргә, йөрергә язсын. Республика көнендә бу татар интеллигенциясе, татар җәмәгатьчелеген туплый торган, барлык төбәкләрдәге иҗат коллективларын, гармунчыларны бер майданга туплый торган бердән-бер халык бәйрәме. Чөнки ел дәвамында алар, иҗат коллективлары, гармунчыларыбыз бу чарага әзерләнеп тора. Республика көнендә, татарның мәркәзендә, Казанда Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасы каршысында майданда чыгыш ясау, әлбәттә, алар өчен ул зур бәхеткә тиң. Һәм менә бүгенге көндә дә без Уйнагыз гармунаны түгәрәк уен татар фольклор иҗат коллективлары фестивальләре белән бәйләдек. Түгәрәк уен безнең 2 көн дәвамында кичке уеннар белән, остаханәләр белән, Татарстан районнарында чыгыш ясаулар белән башланып китсә, инде аның кульминациясе менә әлеге олы сәхнәдә һәм барлык иҗат коллективларының йөзләгән меңгә якын гармунчының иҗат коллективының парадта Бауман урамы буйлап татарның йөзек кашы булган, йөрәге булган Казан кирмәне аркылы узып, инде шушы Казан кирмәне яр буендагы сәхнәдә дәвам итү, бу инде көн дәвамында алар үз-үзләрен төп каһарман итеп хис итә һәм даими рәвештә, өзлексез рәвештә алар белән эшнең нәтиҗәсен күрсәтә. Татар халкының милли үзенчәлеген дәүләт программасы кысаларында ел дәвамында Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан 7 миллион 600 меңгә сумга иҗат коллективларына милли костюмнар һәм тальян гармуннар бүләк ителә. Һәм менә тапшырыла. Һәм менә бүген дә Менә биредә катнашучы иҗат коллективларының өсләрендә без тектергән костюмнар, тальян гармуннар. Бу, димәк, бу эшнең дәвамлы икәнлеген һәм әле безнең, Алла бирса, менә игътибар итәсездер, олы буын, урта буын белән бер рәттән яшь буын гармунчыларның да менә биредә булулары бу эшнең дәвамлы икәнлегенә дәлил булып тора. Үзегез белән таныштырып китегез әле, сез кайдан? Мин Сарапул шәһәре, Удмуртия Республикасыннан килдем. Менә тальяныгыз да бик матур, матур да уйныйсыз. Күптәннән уйныйсызмы? Менә бу тальян гармоны инде безгә бирделәр бөтен дөнья татар конгрессы. Һәм мин менә бик үзем бик теләп өйрәндем. Бер ел эчендә мин өйрәнеп, һәм дә инде сәхнәдә чыгыш ясап, һәм монда килергә туры килде. Монда да уйныйбыз. Ә моңа кадәр уйный белми идегезме? Ну, аз гына уйный белә мин теге баянда түгел, гармошкада аз гына уйный белә идем. Ну, тальян инде икенче төрле ул бит татарның музыкаль инструменты, шулай бит. Нихәлсең тальян үз иттеме сезне? Тальяныгызны ошаттыгызмы, бүләк тальян? Нык ошаттык. Хәзер инде безнең менә безнең теләк үзебездән соң инде теге безнең бит яшьләр дә бар, аларны да өйрәтеп, менә шундыйрак планнар бар безнең алга таба. Гармуннар фестивале сездән башка узмый, әйбәт. Шулай Казан гел безне үзенә тартып тора. Казанга килсәң, аның һавасы татар итеп тора. Менә сез Төмән белән Казан арасын хәзер 1 километрга да санамыйсыз бугай. Һәмән Төмән Казанның районы булып куйды үзе. Менә шул кадәр яратабыз, шул кадәр киләсе килеп тора. Нинди без татарлар, без көчле халык. Шуның өчен бердәмлек бездә җиңәчәк. Без Киров өлкәсенең Краталан шәһәреннән килдек. Кояш татар җыры халык ансамбле. Шул кадәр матур киемнәрегез, шул кадәр үзегез бик матур. Менә ансамблегезне шушындый матур киемнәр белән ничек тәэмин итәсез? Бу киемнәребез безнең табадан гына төшкән. Иң беренче киеп килдек әле монда, шушы бәйрәмгә. Бу киемнәребез безнең, үзебезнең татар конгрессы Киров өлкәсенең грант буенча отып безгә бүләк итте. Шул ук конгрессның җитәкчесе автобусларга утыртып безне шушы бәйрәмгә озатты Нургалиев Равил Рамилевич. Аңа сразу ярдә рәхмәтне әйтик әле. Әйтегез әле, менә сезнең ансамблегез кайчаннан бирле эшли, кайларда йөрисез, кемнәрне үзегезнең җырларыгыз, моңнарыгыз белән сөендереп торасыз? Безнең ансамблебез 2008 елда оешты. Быел безнең юбилей, 15 еллык юбилеебез. Иң беренче 2008 елдан ук без менә шушында, Камал каршында Уйнагыз гармуннарда катнашып, ел саен катнашып килдек, 10 елдан артык. Менә пандемияда килмәдек тә, тагын бер елны килмәдек. Менә быел тагын насыйп булды шушында килергә. Аннан тыш, түгәрәк уен фестиваль конкурсында 12 елдан бирле катнашабыз. Гел беренче лауреат исемен алабыз. Чөнки без этноэкспедицияләр белән үзебезнең өлкәнең җырларын, биюләрен җыеп, шуларны халыкка җиткерәбез. Аннан соң бит инде безнең Киров өлкәсе татарлар урыны түгел. Аларны таныштырабыз татар җырлары, биюләре белән. Руслар, удмуртлар, марилар белән без Бик дус яшибез. Үзебезнең мәдәниятебез белән аларны һәрдаим таныштырып торабыз. Бүгенге бәйрәмгә начар кәеф белән килгән кеше юктыр инде. Барсы да шатланып, дәртләнеп киләләр. Ә менә без карыйбыз, каян гына килмәгәннәр. Барсы да таныш, барсы да безне танып тора. Без аларны таныйбыз. Ул үзенә күрә бәйрәм булгач, бәйрәм инде ул. Менә Уйнагыз гармуннар фестивале ул бит инде елдан-ел уздырыла, инде дистәләгән еллар бара. Ничегрәк сезгә? Яхшы якка үзгәрәме? Менә прогресс дигән нәрсә ул алга барыш дип әйтергә кирәк инде. Халык саны һаман арта. Каян гына килмиләр, чит җирләрдән, читтән киләләр. Халык арта, чөнки Казан ул гармунның үзәге дип әйтергә кирәк инде. Менә сезнең ансамбль гомумән кайларга бара, ничек иҗат итәсез, халык ничек кабул итә сезне? Без кая гына барсак та безне яхшы ял итә. Менә безнең соңгы барыш Ижау шәһәрендә булды. Ә менә безне хәзер көтә Свердловск өлкәсе Арахай авылы авылында үтәчәк Уйнагыз гармуннар. Актанышта без җәй көне булдык. Ә мин үзем Новосибирскига Играй гармонь любимая дигән конкурста катнашып кайттым инде. Насыйп булса, без ансамбль белән дә ул якларга барырбыз. Камал театры каршында Уйнагыз гармуннар фестивале Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылып, менә шул кадәр меңләгән халыкны үзенә җыйды. Һәм әлбәттә, фестиваль, бәйрәм әле биредә генә тәмамланмады. Мондагы чыгышлардан соң гармунчылар халык белән бергәләшеп башкалабызның Бауман урамы буйлап Казан Кремленә таба юл тотты. Гармунчыларыбызның парады узды. Гармунчылар парады Бауман урамы буйлап Кремльгә таба хәрәкәт итә. Парадның башында Татарстанның атказанган артисты Илсөя Бәдретдинова. Ни өчен нәкъ менә быел Илсөя Бәдретдинова парадны җитәкли дигән сорауга җавап бер. Илсөя Бәдретдинова бик популяр җырчы, һәм халыкчан җырчы. Узган ел парадны Фирдүс Тямаев алып барган булса, быел Илсөя Бәдретдинова үзенең Яраткан тамашачылар белән, гармунчылар белән. Тагын бер сәбәбе, Илсөянең төркемендә шулай ук гармунчылар бар. Шулай булгач, бүгенге парадның нәкъ уртасында ул булуы юкка түгел. Чиксез шатмын, чиксез горурлмын. Нәкъ менә мине сайлап алуларына шаккатып, чөнки баян тавышы, гармун тавышы күңелдә, йөрәктә, безнең канга сеңгән. Һәм монда Татарстанның иң яхшы гармонистлары, баянчылары, алай гына да түгел, Татарстаныбызга кунакка килгән, чит төбәкләрдә булган милләттәшләребез бөтенесе дә тальяннар, баяннар белән. Ой, шундый зур горурлык. Моны нәрсә эшләргә белми торган. Бик матур күренеш. Һәм монда бал-мон тулы халык, һәм бөтенесе елмайган, һәм бөтенесенең күңеле шат. Гел менә шулай матур яңалыклар белән генә бүлешеп җырлап, матур итеп хезмәттә кайнап яшәргә насыйп булсын!